Майның урталарыннан башлап район үзәге паркларында атна сайын төрле чаралар оештырыла. Алар балаларга да, олыларга да каралган. Каждую неделю на различных площадках будут проходить различные мероприятия. Будут работать интерактивные площадки, конкурсы, игры. Но мы надеемся, что все вместе мы сможем, мы сделаем, и парки, конечно же, пустовать не будут у нас. Библия Фест фестивале да күп санлы тамашачыны җыйды. Чара яңа әйләнүчләр паркында үтте. Монда төрле интерактив мәйданчыклар эшләде. Китап һәм журналлар яратучылар өчен бук-кроссинг бар иде. Библиотека вышла за пределы своего здания, и это сейчас библиотечная сфера, она вокруг нас, это пространство заполняем полностью людьми, которые влюблены в книги, в чтение и просто в хорошее настроение. Район китапханәсенең иң актив укучыларын бүләкләр белән билгеләп үттеләр. Бердәм уку билетлары буенча лотерея да узды. Мондый билетлары булмаучылар шундук аны ала да алды. Чара бәйрәм концерты һәм салют белән тәмамланды.